Mesela спортивный сумкалар, укучылар сумкасы һәм мероприятиелер торган сумкалар. Хәзерге иң популяр сумка ул шоппер. Беләсездер инде. Алар төрле техникада эшләнгән. Мәсәлән, бу швейная машина эшләнгән, чиккән, анысы үзем кул белән чиктем. Бусы роспись по ткани, анысы дизайнсыз. Сезгә кызык булса, ничек соң ул роспись по ткани миссия мастер-класс күрсәтелә? Специальный акриловый краска алабыз һәм Masterclass ko'rsatadi. Biz yasagan deyishmi? Sen boshqalarga tegish, ondan yasagan tegish. Eren ne materyal almışım. Akşamı da. Сапкына күрсәтәм. Менә шулай ясыйбыз да берничә слой. Sizning qirdoq bormi? Берничә слой Bunu alalım. Bizim kullarda indana geçmez. Singlim sumkalarını ağlar mı? Аларайым. Neçe sum? Һәр берсе 1500, берсе 2000, 800, 500, һәммәсе 750. Ana, Проект, у них себестоимость, все